Менә ошо җырны инде багышлап җырлыйсы килә, әлбәттә залда утырган әниләргә дә, әбиләргә дә, кызларга да. Кызлар да инде алар барыбер үз вакыты җиткәч әни булалар. Әлфис Галиуллин көе һәм сүзләре рәхмәт әнием сиңа дигән. Гомерем буе бурычлымын дип язган. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген капмасын. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа әнкәй әйтеп дуалар кылам. Әти белән тигез гомер яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә ясын Ходай. Әти-әни көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачак көтсәгез иде һәр чак. Әти-әни көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачак көтсәгез иде һәр чак. Безне шулай кылачак көтсәгез иде һәр чак. Әлфис Галиуллин. Менің племянницалар булар. Абыйның теге ике хатыны дигәнем, ике баласы шушы. Кил, йөгер тиз генә. Шупа, сез яраткан, сезгә дип алдым бит. Менә любой балага, әйдә, аларга ул календарны барыбер аңламыйлар алар. Кирәк тә түгел.